أحب الوفاء الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Инде уразалар килер алдыннан кемдәдер йөрәкләрдә бераз курку булгандыр. Инде беренче көн ураза тоткач, ифтарга килгәч, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтмешли, ике шатлык бар. Һәм шул беренчесе, беренче көнне үк без инде сиздек, авыз ачканда, су эчеп җибәргәндә, финик ашаганда. Инде сизмичә дә инде ураза да узып китте. Һәм әлбәттә, икенче шатлык Аллаһ бирсә һәрберебезне көтә, ул кыямәт көнне Аллаһ субханаһу ва тааля белән очрашкач. Аллаһ субханаһу ва тааля белән кыямәт көнне очрашкач, я Раббым, мин бит ураза тоттым. Кабул итсәң, әҗерле булырмын. Кабул итмәсәң, юк, Аллаһ тәгалә кабул итсен, Аллаһ бирсә. Шулай дип әйтик. Инде җәмәгать, ураза үткәннән соң бераз күңелдә, йөрәкләребездә күңелсезлек барлыкка килә. Кире кайтасы килә, тагын бергәләп җыелып таравих намазлары укыйсы килә. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә безгә аңлата, мусульман, иманлы кешеләрнең хәле гаҗәп ди. Һәм менә бу дәрәҗә иманлы кешеләрдән башка бер кемгә дә бирелми. Әгәр дә аның тормышында шатлык булса, ул Аллаһка хәмд сана кыла да һәм шөкрана кыла. Әгәр дә тормышында авырлык килсә, күңелсезлек килсен шулай ук Аллаһка хәмд сана кыла һәм сабыр итә. Ягъни сабыр ите дигән сүз шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля кушканча яшәргә тырыша. Тырыша гынаһка батмаска. Бит Рамазан айы да узып китте, күңелсезлек килде, нәрсә эшләргә дигәндә, күңелсезлектән дәва Аллаһка гыйбадат. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля күп аятләрдә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям күп хадисләрдә изге гамәлләрне Рамазан айы белән генә шикләнмәде. Рамазан айынан тыш та Аллаһ субханаһу ва тааля әҗр савап бирергә әзер. Рамазаннан тыш та Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бәхет бу дөньяда да киләчәктә дә бирергә әзер. Мисал өчен китерәм, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ата-аналарның риза кылучы балалардан Аллаһ тааля да риза булыр. Бухаридан килгән хадис. Ураза белән шикләнмәгән. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير." Allah Teala siznin aradan imanlarının hem gıylım iyilerinin derecesini arttırır. Allah bütün kılgan gamellerinizni bilip tura. Mücadele 11. ayet. O Ramazan bilen şulayık şiklenmegen. Ramazanın dışta şulayık bilim alıp bula. İman getirmişe deyip Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, siz cennetke kirmezsiz. Eğer bir-biringizni yaratmışa imanlı bulmazsınız. Sizge bir-biringizni yaratırga nerse yerdem ite kurseteyim mi? O'zingizning arangizda selamni taratığız. Selamni, iminlik degan söz. Söz bilen bo'lsinmi, amal bilen bo'lsinmi, Ramazandagina to'l, Ramazandan da tish. Qoy birlarimiz uroza tutganda, ashu chiqqanda, "Mene qara, uroza bitkachmisa kerakni berirman" deb aytuvchilar bo'lgandir endi, deymi? Balagami, xotingami, iptashkami? Yo'q qardoshlarım. Ramazandan tishda selamni taratırga kerak. Söz bilen bo'lsinmi, amal bilen bo'lsinmi? O'shavda ko'rkam xulqqa qaraganda da avurroq narsa bo'lmayashaq. Dürüstlükdə ko'rkam xulq iyasi onun bilan uroza tutuvchi ham namoz o'quvchi kishi darajasına erişə. Tirmizida kelgan hadis. Tağın qardaşlarım, Ramazan ayı bilan cheklanmagan. Ramazandan tışda Allah Teala ajr savabını bergə əzir. Ramazan ayından başlap to'g'ri yo'lga tutunib, yopishib yashashga kerak. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 11-sura 112-oyatda shunday ma'lumot beradi. Sening bilan tavba qilganlar bilan yanasha, senga amr etilgan ravishda
туры юлда нык бул, фастақим. Һәм хәләл шигын узмагыз, чөнки сез кылганны Аллаһ күрә. Бәлки бу юлда авырлык та булыр, җиңеллек тә булыр. Бу Аллаһның имтиханы. Дәвамлы булырга кирәк. Туры юлга ябышып, тотынып яшәргә кирәк. Инде Аллаһ Тәала безгә күрсәтте, аңлатты, белем бирде. Шунарга тотынып яшәргә тиешбез. Тотынып яшәү нәрсә дигән сүз? Тормышыбызга, гамәлебезгә белемне кертергә кирәк, тәҗрибәгә. Аллаһ Субханаһу ва Тәала шулай 41-нче сүрәдә 30-нчы аятта хакыйкатьтә безнең Раббыбыз Аллаһ дип туры юлга тотынып баручыларга фәрештәләр иңәрләр. Курыкмагыз, күңелсезләнмәгез һәм сезгә вәгъдә ителгән җәннәткә шатланырсыз. Аллаһ бирсә. Һәм сахабалар шуны аңлаталар. Нинди мәгънәдә килә? Аннан туры юлга тотынып барыгыз. Абу Бакр радиллаһу анһу шулай аңлата. Аллаһның берлегенә иманнан китмәделәр. Иман китерделәр дә шуның белән яшәделәр. Ибн Аббас шулай әйтә. Аллаһның әмерләрен үтәүдә һәм ул тыйган эшләрдән тыелуда дәвамлы булдылар. Менә. Аллаһка ышану нәрсә дигән сүз ул? Аллаһка ышандым. Димәк, ризыгым хәләл белән, хәләл юл белән табам дигән сүз. Аллаһка ышандым, ул хикмәтле, ягъни димәк, бөтенесен белүче. Димәк, Аллаһны тыңларга мин тиеш. Минем тормышым, үлемем, бәхетем Аллаһ кулында икәнлеген ышандым икән, димәк, аннан гына сорарга кирәк. Аллаһ кире кайтуыма ышандым, Аллаһка кире кайтуыма ышандым, димәк, анарга әзерләнергә кирәк. Менә ул сүзләребез, иманнарыбыз гамәлгә керә дигән нәрсә. Шуңа күрә туры юлга тотынып барам дигән сүз, ягъни димәк эшләремдә дин ничек куша, шулай мин Аллаһ бирсә үтим. Әлбәттә эшләребездә тырышабыз. Хәзер Аллаһ бирсә ураза китте инде. Тырышабыз дәвамлы булырга, гыйбадат кылырга. Ул бит эшне башлап җибәрергә җиңел, әмма дәвамлы булырга авыррак. Намазга басып җибәрергә җиңел, дәвамлы булырга анарда авыррак. Кечкенә изге гамәл булсын, аны да кылып башларга җиңел, ләкин дәвамлы булырга авыррак. Ураза тотып кына бер тапкыр җиңел, ләкин ай буе тотырга бу инде авыррак. Куранны ятлап чыгарга җиңелрәк, ләкин аны тотырга, юалтмаска, истән чыгармаска менә бу авыррак. Бер тапкыр әйтергә бүтән эчмим аракы дип җиңелрәк, ләкин дәвамлы булу, шул харамдан бөтенләй тыелу бу инде җәмәгать авыррак. Шуңа күрә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям эзләргә әйтми, Аллаһка иң яраткан эш ул кечкенә булса да, ләкин гел эшләнә торган, дәвамлы була торган. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, туры юлга тотыныгыз. Алай эшләсәгез, әҗр-савапларны саный да алмассыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәала һәр беребезгә дә насыйп итсә иде, туры юлга тотынып яшәргә. Аллаһ Тәала үзебезгә дә, балаларыбызга да, гаиләләребезгә дә менә шул нык, хакыйкатькә тотынып яшәргә һәр беребезгә насыйп итсә иде. Бу дугалар әлбәттә һәр беребезнең йөрәкләребездән чыга. Без балаларыбызны яратабыз, хатыннарыбызны, гаиләләребезне, әниятиләребезне яратабыз. Ләкин шунда без онмаска тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәала Рамазаннан тыш әҗр савабын бирергә әзер. Рамазаннан тыш җәннәткә кертергә әзер. Рамазаннан тыш җәһәннәм утына сакларга безне әзер. Рамазаннан тыш безне бу дөньяда да бәхетле эшләргә әзер. Фақат ихтияр аша дөрес гамәлләр һәм дөрес сүзләрне сайларга кирәк. Субханака Аллаһумма бихамдик. فأهل الوفاء كلو